Майны сөртмиләр, ышкымыйлар, майны ягалар. Аркылы-торкылы, ава түнә, бата шума, исни, эшли. Миңа инде WhatsApp-ма да язып, социаль челтәрләр аша да мөрәҗәгать итүчеләр табыла башлады. Чиле-пешле, булыр-булмас, пешәр-пешмәс. Җыр-җырлау, уен уйнау, көтү. Язу. Менә хәзер дә шулай, бер Кыямов менә монда сөйли, икенче Кыямов аның нәрсә әйткәнен тыңлап тора. Исәнмесез, дуслар. Biz Кабат Кыямовлар кыздыра тапшыруында утырабыз. Быел biz Кыямовлар кыздыраны 12 тапшыру төшерүгә әзерләнәбез, әйме Илдар? Алла бирсен. Һәм менә татар телен бөтен яктан кулашларга ниятебез бар. Аллаһа бирсә, сез карап барыгыз. Илдар, бүген парлы сүзләргә тукталыйк мәллә? Шулай әйтик әле. Беләсезме, парлы сүзләр хәзер журналистлар телендә генә түгел, гади сөйләм, менә гади кешеләр телендә дә, укытучылар телендә дә кими бара кебек. Менә мин шулай тоям. Бик дөрес тоясың, бу рус теленең агрессив рәвештә безнең көнкүрешебезгә килеп керүеннән тора. Ул сүз, ул тел бездә бик иш кулланыла бөтен өлкәләрдә дә, тормышның төрле өлкәләрендә, шуңа күрә әдәбият, сәнгатьне әйтеп тә торган юк инде, журналистиканы. Шуңа күрә ул хәтта кайберләрен алмаштыра да башлый. Менә безнең тел тәртибен, телнең төзелешен, телдәге конструкцияләрне. Шуңа күрә без русча уйлыйбыз, русча фикерлибез һәм парлы сүзләр дә кысрыклана бара. Ни кызганыч. Ә бит ул телнең бизәге, яме, ул татар теленең үзенчәлеге. Алар бик матур бит сөйләм теленә. Әлбәттә, менә кайберләренә генә тукталыйк әле менә. Аркылы-торкылы, ава түнә, бата шума, исни, эшли, чиле-пешле, булыр-булмас, пешәр-пешмәс. Менә кайсы тәрҗемә әсәрендә кемнең күргәне бар, менә шундый сүзләрне. Ә бит русчадан татарчага тәрҗемә әйткәндә менә булар бик отышлы, матур булыр иде. Бездә инде алай димиләр, бездә мондый сүз юк бит. Тут же не сказано, тут два раза не повторено диләр дә. Шалт. Әйе, менә ул хәзер кызганычка каршы андый матур сүзләр әйме әдәби әсәрләрдә дә күренми башлады. Бу очракта мин әйтәм инде, яшьләр иҗатында ул күренми. Телнең бит аның үзенең таләпләре бар. Мәсәлән, нәрсә дип әйтәсең килә, журналистларда гына түгел, хәтта язучыларда да, менә бүгенге көн яшь язучыларында да ул әйбер күренми. Бөтенесен укыдым. Бөтенесен укыдым. Мин яшьләр журналында эшләгәчтен һәрбер иҗатчы белән танышып барам инде, бу минем бурычым. Ансәйбәт. Менә әйтәсем килә нәрсәне катык. Бездә бит инде менә сөтне чәйгә салалар, кушалар, сөтләп ясыйлар, әйме? Шуңа бинаән, шуңа аналогичный рәвештә, шуңа охшашлы рәвештә катык саласың башыңа дип кенә сөйләшәбез хәзер шәһәр татарлары. Бит катыкны бездә җәмәгать каталар. Катык катып ашашыйлар. Майны сөртмиләр, ышкымыйлар, майны ягалар. Ипигә майны ягып ашыйлар. Менә шушындый үзенчәлекләр бар. Игътибар итегез әле, бу сөйләмнәр дәвәниләр телендә генә калды бит хәзер. Хәзер инде дәвәниләрдә яшәрде, алар телендә дә юк. Менә безнең дәвәниләр телендә ул нәкъ шулай иде. Ашыңа катык катасыңмы? Хәзер инде заманча гына теге катасыңмы сүзен белмиләр дә. Аннары без бит инде сөйләшкәнебез бар име, безнең көн күршебездәге әйберләр төшеп кала. Мәсәлән, менә Ул турыда без киләсе дәрестә сөйләшербез. Бысында түгелмени? Юк. Менә монда мин әйтәсем килә, менә бу санап кителгән сүзләр, парлы сүзләр име? Парлы булгач, димәк, табигый рәвештә алар сызык аша языла. Ава түнә, бата шума һәм башкалар. Булары сызыкча аша язылды, бар шундый сүзләр, алар парлы сүз кебек. Ләкин алар сызыкча аша язылмый. Булары кутылгысыз тавтологияләр. Менә кайберләренә тукталып китим әле. Тавтология дип ансын ишетеп беләләр. Күп кеше әйтә, булай булмый, бу сүз кабатланды, бу тавтология була. Ләкин бар шундый тавтологияләр, алар кутылгысыз, аларны без кулланабыз. Һәм кулланырга кирәк тә, ул телнең матурлыгы, үзенең бер бизәге. Мәсәлән, җыр-җырлау, уен уйнау, көтү. Язу. Менә бит, язу язды. Язу язып бирде. Язу. Менә шушындый, менә булар телдә шулай ук бар. Хәзер син сорай инде лайфхак нәрсә әйтәсең дип. Әйдә, син лайфлар бик кызыклы килеп чыга иде.
Менә нәрсә өйрәтәсең кызыклы димәктән, чыннан да менә сөенә башладым әле, чөнки миңа инде WhatsApp-ма да язып, социаль челтәрләр аша да мөрәҗәгать итүчеләр табыла башлады. Димәк, безнең күрсәтмешли достучались, кемдер кызыксынган, кемдер битараф калмаган безнең бу чыгышларыбызга. Барысына да рәхмәт. Сорауларыгызны алга таба да языгыз. Мөмкин хәдәр кулдан килгәнчә җавап биребез, үзебез белмәгән галимнәрдән сорарбыз. Менә мондый сорау җибәрде бер хәзрәт дустым. Мин ди вәгазьләр вакытында икән, кулланам икән ди, кай вакыт бер үк сүзләрне кабатлыйм ди. Үзем ди сизмим дә аны, әһәмият бирмим, ләкин тыңлап торучыга җайсыз икән, тыңлап торучылар әйтәләр ди. Ничек алардан котылырга дип сораган. Бунда мин сине бүлдереп әйтәсем килә, моны хәзрәтләр генә түгел, башка менә аудиториягә чыгып сөйләүче профессорлар да хәтта кабатлый. Беләсеңме, менә минем ишеткәнем бар, менә җөмләне кабатларга кирәкми, әмма фикерне лекция вакытында кабатларга кирәк. Башка сүзләр белән. Менә син килешәсезме? Повторение мать учения диләр руслар, бик дөрес әйтәләр. Монысы белән дә килешәм. Аннан соң бит инде ул мулла, имам, ул халык алдында сөйли икән, димәк күпмедер дәрәҗәдә артист. Аның эше шул, чөнки ул чыгыш ясый масса алдында, гавам алдында, кеше алдында. Телиме, теләмиме, ул шушы сөйләм закончалыкларын өйрәнергә, аларны белергә һәм камилләштерергә тиеш. Менә шуңа күрә дә мондый имамнарыбыз булуына мин сөенәм. Алар димәк телгә дә әһәмият бирәләр, игътибар итәләр. Паразит сүзләрдән ничек котылырга? Аның соравына җавап. Монда җәмәгать бер генә усул бар. Ул да булса үзеңнең сөйләмеңне үзең зиһенең белән контрольдә тоту, тикшерү. Менә мин укыганым бар иде, Шаляпинның «Маска и душа» дигән бик яхшы бер хезмәте бар. Менә анда әйтә ул, мин ди опера җырлаган вакытта ди 2 Шаляпин бар ди, берсе сәхнәдә җырлый, икенче Шаляпин каядыр тегендә моны күзәтеп тора. Менә хәзер дә шулай, бер Кыямов менә монда сөйли, икенче Кыямов аның нәрсә әйткәнен тыңлап тора. Мин шулайрак эшләргә тырышам. Һәр вакытта да шулай, хәзрәткә дә шулай әйтәсем килә. Бер хәзрәт сөйли, икенче хәзрәт каяндыр читтәнрәк утырып, халык белән бергә, килгән кешеләр белән тыңлап утырсын иде аның сөйләгәнен. Нинди сүзне әйтә, бу сүзне әйтергә ярамый, тел байлыгын арттырырга кирәк, әдәби әсәрләр укырга, һәм әлбәттә инде бундый сүзләрне кабатламаска тырышырга кирәк. Әгәр дә үзең шушылай иттереп, җитди катгый суллар белән төзәтмәсәң, беркем дә ярдәм итми. Әгәр дә ки ул үзен уңайсыз хис итә икән, менә ул сүзне әйтеп бетермәдем, фикеремне әйтеп бетермәдем бит инде. Шуңа күрә кабатлы бит инде ул сүзне. Шуңа күрә синонимнарын хотя бы табырга кирәк. Синонимнар байлыгын белер өчен инде телне яхшы белергә һәм әйткәнебезчә әдәби китаплар укырга кирәк. Хөрмәтле дуслар, бүгенгә шулар. Безнең дәресләребез сезгә файдалы булыр дигән өметтә калабыз. Бигәйбәт җиткән. Без әйтәсен әйттек.